Аңламыйм кинәт, туктап калдым. Кем артыннан еллар йөгерә. Безне ашыктыра алар нигә? Әле яшьлек зая үтмәскә. Әле яшьлек зая үтмәскә. Кая йөгерә тормыш көннәре, кая омтыла икән бу мизгелләре. Чаба минутлар, туктамый җиле, кая илтер бу гомер юллары. Кая йөгерә тормыш көннәре, кая омтыла икән бу мизгелләре. Чаба минутлар, туктамый җиле, кая илтер бу гомер юллары. Дөнья куласасын әйләндереп, еллар түгел юллар йөгерсен. Ни көткәнен белмибез елларда, кирәк кеше булып калырга. Кирәк кеше булып калырга. Кая йөгерә тормыш көннәре, кая омтыла икән бу мизгелләре. Чаба минутлар, туктамый җиле, кая илтер бу гомер юллары. Кая йөгерә тормыш көннәре, кая омтыла икән бу мизгелләре. Чаба минутлар, туктамый җиле, кая илтер бу гомер юллары. Кая йөгерә тормыш көннәре, кая омтыла икән бу мизгелләре. Чаба минутлар, туктамый җиле, кая илтер бу гомер юллары. Кая йөгерә тормыш көннәре, кая омтыла икән бу мизгелләре. Чаба минутлар, туктамый җиле, кая илтер бу гомер юллары. Кая илтер бу гомер юллары.